Тапшырының чираттагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Алюшев Рәис Якуб улы хөрмәтенә юллыйбыз. Бүген 21 февраль көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны Хамзиннар гаиләсе, Инсан Исмаилович, Румия Рәисовна һәм Иркә Инсановна кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1966 елның 21 февралендә безнең якын кешебез Югары Терешка авылының Алюшевлар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук ул бик юаш, йомшак күңелле, игътибарлы һәм белемгә омтылучан булып үсә. Мәктәпне бары бишле билгеләренә генә тәмамлап, Ульяновск шәһәренең Столыпин исемендәге авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Үзе теләгән агроном һөнәрен үзләштереп, кулына дипломын алган яшь белгеч буларак туган авылына кайта һәм шунда ул хезмәт юлында башлап җибәрә. Үзенең булачак тормыш иптәше, яраткан хатыны Нурия Халимовнаны ул студент буларак очрата. Мәхәббәттә һәм татулыкта яшәп, алар 2 уллары, Рамил һәм Артурны тәрбияләп үстерделәр. Уллары да әтиләренә охшап бик акыллы, тәртипле һәм кешегә ярдәмгә килергә хәзер булып үстеләр. Әлеге гаиләне без үз дусларыбыз саныннан йөртә алганыбызга бик шат. Кадерле кешебез, йөрәктәге иң җылы хисләребезне җиткереп, гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Ходай Тәгалә сине булдыклы, киң күңелле, ачык йөзле, уңган итеп яраткан. Гадилегең, юмартлыгың, көчле рухлы булуың белән үрнәксин. Сиңа бары тик шатлыкка төренгән тыныч тормыш, балаларыңның, киләчәктә оныкларыңның игелеген күреп, саулыкта, исәнлектә, тормыш иптәшең белән бәхетле, тигез тормышта яшәвеңне телибез. Матур да, җылы да, мул да, югалтусыз да булсын синең гомерең. Киләчәгең бүгенгедән дә яктырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булсын. Котлы булсын, дустым, юбилеең, нурлар иңсен күркәм йөзеңә. Безгә бик тә кирәк бит син, рәхмәт яусын барысы өчендә. Яшәгән сайын яшәү дәртең артсын. Сәламәт булсын изге йөрәгең, җаның тыныч, канатың нык булсын, тигезлектә үтсен гомерең. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә. Безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Котлыйбыз сине юбилеең белән, ап-пак карлы айда тугансың. Шуңа күрәдерме, ягымлы да, сабыр һәм дә тыныч булгансың. Бездән сиңа шушы изге теләк, борчу күрми яшә гомергә. Дуслар булып, якын итеп, яшигәле алда гел бергә. Хөрмәтле Рәис Якубович, чын күңелдән бу матур теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Айдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бары яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк.
Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш